COVID-19 ничек тарала һәм аннан ничек сакланырга? COVID-19 күптән түгел ачыкланган һәм беренче мәртәбә кешегә йыга башлаган коронавирус авыруы. Бу чир COVID-19 белән авыручы кеше йөткергәндә яки төшкергәндә борын яки авыздан һавага таралучы кечкенә тамчылар аша бер кешедән икенчесенә күчә. Ул тамчылар якындагы кешенең борынына яки авызына эләгергә мөмкин. Ул тамчылар авыр булу сәбәпле бик еракка таралмый. Алар 1 метрга кадәр арага очып китә һәм нәрсәнең дә булса өслегенә төшә. Шуңа күрә бу вирус бер кешедән икенче кешегә күбрәк якын арада булганда тарала. Вирусның өслектә никадәр озак исән калуы әлегә төгәл ачыкланмаган. Шуңа күрә өслекләрне еш чистартып торырга кирәк, бигрәк тә алар COVID-19 белән авыручы кешеләргә якында булганда. Куллар еш кына төрле өслекләргә кагыла һәм вирус кулга да эләгергә мөмкин. Күз, борын яки авызыгызга кагылмагыз. Өслектә калган вирус кулыгыз аша организмыгызга эләгергә мөмкин. Йөткергәндә яки төшкергәндә авызыгызны яки борыныгызны терсәк тирәсе яки бер генә тапкыр куллана торган кулъяулык белән каплагыз. Кулланылган кулъяулыкны шунда ук каплана торган чүп савытына ташлагыз. Коронавирус таралуга юл куймау өчен кулыгызны даими спиртлы сыекча белән чистартып яки сабын белән юып торыгыз. Ул кулыгызга эләккән вирусны үтерәчәк. Сәламәтлегегезне кайгыртыгыз һәм COVID-19 таралуга юл куймагыз.